Исәнмесез укучылар? Геометрия дәресен башлап җибәрәбез. Әйдәгез, бер нуктада ятмаган, нинди дә булса 3 нукта билгеләйек тә, аларны кисемтәләр белән тоташтырыйк. Без өчпочмак дип аталган геометрик фигура табарбыз. Билгеләнгән нукта өчпочмакның түбәләре, ә кисемтәләр өчпочмакның яклары дип атала. Экрандагы рәсемдә түбәләре A, B, C, ә яклары AB, BC һәм CA булган өчпочмак сурәтләнгән. Әлеге өчпочмак ABC дип тамгалана, ABC өчпочмагы дип укыла. Шушы ук өчпочмакны хәрефләрен башка тәртиптә язып, BCA, CAB һәм башкалар дип тә тамгаларга мөмкин. BAC, CBA һәм ACB ABC өчпочмагының почмаклары дип атала. Аларны ABC почмак тамгасы ярдәмендә тамгаларга мөмкин. Ике фигураны айырым алганда ике өчпочмакны берсе өстенә икенчесен салу юлы белән тәңгәл китереп булса, аларның тигез булганлыгын карап китик. Экрандагы рәсемдә тигез ABC һәм A1, B1, C1 өчпочмаклары сурәтләнгән. Бу өчпочмакларның һәр кайсын тулысынча туры килерлек итеп, ягъни аларның түбәләре һәм яклары парлап тәңгәл килерлек итеп, берсен икенчесе өстенә салырга мөмкин. Бу вакытта әлеге өчпочмакларның почмаклары да парлап тәңгәл килгәнлеге аңлашыла. Шулай итеп, ике өчпочмак тигез булса, бер өчпочмакның элементлары тиңдәшле рәвештә икенче өчпочмакның элементларына тигез була. Тигез өчпочмакларда тиңдәшле рәвештә тигез якларга каршы тигез почмаклар ята һәм киресенчә тигез почмакларга каршы тигез яклар ята. Мәсәлән, түбәндәге рәсемдә сурәтләнгән тигез өчпочмакларда тиңдәшле рәвештә тигез булган AB һәм A1, B1 якларына каршы тигез C һәм C1 почмаклары ята. ABC һәм A1, B1, C1 өчпочмакларының тигезлеген шушындый рәвештә тамгалыйлар. Ике өчпочмакның тигезлеген берсе өстенә икенчесен салып карамыйча, кайбер элементларын чагыштырып кына да белергә мөмкин. Булай фигураларның тигезлеген билгеләү, тормышта мәсәлән, берсен икенчесе өстенә салып булмый торган җир участокларын чагыштырганда бик мөһим. Теорема. Бер өчпочмакның ике ягы һәм алар арасындагы почмагы тиңдәшле рәвештә икенче өчпочмакның ике ягына һәм алар арасындагы почмагына тигез булса, андый өчпочмаклар тигез була. Хәзер шушы тигезлекне исбатлап китик. AB тигез A1, B1, AC тигез A1, C1, почмак A тигез почмак A1 булган ABC һәм A1, B1, C1 өчпочмакларын карыйк. Безгә шушы өчпочмакларның тигез икәнлеген исбатларга кирәк. A һәм A1 почмаклары тигез булганга күрә, ABC өчпочмагын A1, B1, C1 өчпочмагы өстенә A түбәсе A1 түбәсе белән тәңгәл килерлек, AB һәм AC яклары тиңдәшле рәвештә A1, B1 һәм A1, C1 нурлары буйлап китәрлек итеп салырга мөмкин. Шарт буенча AB A1, B1-гә, AC A1, C1-гә тигез булгач, AB ягы A1, B1 ягы белән, AC ягы A1, C1 ягы белән, атап әйткәндә B һәм B1
C һәм C1 нокталары тәңгәл килерләр. Шулай булгач, BC һәм B1 C1 яклары да тәңгәл килә. Шулай итеп, ABC һәм A1 B1 C1 өчпочмаклары тулысынча тәңгәл килә. Димәк, алар тигез була. Бу теорема өчпочмаклар тигезлегенең беренче билгесе дип атала.